Как бу мечеть вообще получили откуда? В 97 году без монда, без, помните, прекрасно бу районда торган кешеләр, монда в первую очередь заправку построили. Анда кечкенә кафе торады. Вот шул кафеда менә мин юл, юл, юлчылар бит монда постоянно йөриләр, транспорт йөри, бездә заправляться итәләр. Киләләр үзбекләр, таджиклар, между колонок менә куялар коврик и куялар. Думаю, правильно, намаз итәләр бар. Миңа килә, говорит, можно, Ильдар говорит, у тебя в уголке тут в кафе намаз почитать. Я говорю, мин так думаю, мин бит татарин, значит, мин мусульманин, так ведь? Мин белмәдем, что мусульманин пять раз намаз который читает. Вот, потом анда мин. Она, короче говоря, в 97 году, менә бу гостиница салдык, в 2003 году вот это где-то сдавать иттек. Миңа как-то неудобно, безнең мусульманнар йөриләр, минем кафеда в уголке намаз укыйлар, вот, между колонок укыйлар, неудобно просто. Думаю, минем комнаталар күп, бер комнатаны бирәбез. И бер комнатаны бирдек, короче, выделили. Ринат абыйны чакырдым. Помнишь, Ринат абый? Менә 20 ел почти что үтте. Шул 20 ел почти что молельный комната безне эшләде. 20 ел почти что эшләде. Вот монда бөтенегез, наверное, ул молельный комната кереп укыган бар, наверное, правильно? Вот. Шул, короче, намерение, мин, когда, мин бит уйламаган вообще намаз укырга, мин белмим, это сам, миңа әби кечкенә вакытта өйрәтте только бисмилла рахман рахим. Мин бит институт укыганда без сдавали экзамен по атеизму. Атеизм сдавали без, потому что было против тогда в это время. Но хәзер возможность есть, хәзер, пожалуйста, намаз укы, пожалуйста, бөтен нәрсә открытый безнең. И менә в 2003 году мин чакырдым кешеләрне реклама миңа ясарга монда. Миңа килделәр Кукмардан Абубакр, беләсез, Рамиль хәзрәт. В общем, бөтен реклама минем бу гостиница ясады. Ул миңа Илдар говорит, слушай, менә сезнең молельный комната бар монда. Син үзең, может быть, тоже намаз укырсың? Я говорю, ну, белмим, мин еще не вырос, еще миңа далеко до пенсии, говорю, это самое. Юк, говорит, давай мин сиңа литература бирәм. Я говорю, давай литературу дай мне. Литератураны алдым, укыйм. Минем, короче говоря, карадым, карадым, укыдым, вроде все нормально, думаю, дай өйрәнеп карыйм. Миңа, неужели мин никак не могу выучить это? Как моны выучить можно? Невозможно бит аны укырга. Потихоньку өйрәнә башладым. Рамиль хәзрәт, короче, Кукмарский миңа әйтә, Илдар, без хаҗга барабыз. Безнең белән барасыңмы? Я говорю, мин такой парень, это, вперед. Я говорю, барам, давай, поехали. И, короче говоря, намерение ясадык, и минем бер бала туырга должен быть. Это самое, менә минем Амар туды. 28 числа, этот, ноября 2011 году. Ну, говорю, юк, мин, наверное, бармыйм, потому что минем малай туа, потому что вдруг, мало ли что случится там, туда-сюда. Билетны сдавать иттеләр. Ул миңа билет алган инде. А потом миңа литератураны укып утырам, монда язган, короче. Син намерение ясадың, намерениены исполнять итмәсәң, можешь хаж никогда не поехать больше. Мин шул хәтле курыктым, короче, после этого, да. Рамильгә звонить итәм, Рамиль, пожалуйста, миңа билет ал. Бер әллә кем тагын килә алмаган, или билет алырга проблема еще бар. Билет, әллә кем тагын килмәде, тагын миңа билет булды. Вот. И бергә китте хаҗга, короче. Менә хаҗда барганда, короче, менә гора Арафат, анда намерение делаешь на будущую жизнь. Думаю, без молельный комнату ясадык. Мин бит күп сорадым Аллаһ Тәгаләдән. Миңа это, это, это надо. Короче, и шунда намерение ясадым мечеть салырга. Я говорю, Аллаһ Тәгаләдән сорадым, чтобы безгә пост ГАИда мечеть салырга. В 2011 году это было. Вот. Монда почти что 20 ел эшләде безнең молельный комната. Сез бөтенегез, күбесез монда намаз укып чыкканнар бар инде монда. Вот. И, короче говоря, менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән без күрештек. Менә минем Газинур брат, минем кардаш, шуның белән таныштык, короче, и менә шуның белән решение приняли. Менә Аллаһ Тәгалә рәхмәте бит ул. Вот. С дозволения Аллаха все, каждое мгновение нашей жизни происходит. И решили, кафеда таныштык, побежали через 5 минут сюда, померили все, посмотрели, прикинули. Сколько дней прошло? А? Через неделю. Через неделю главу позвали, голова мусульманина, оказывается, урыс, мусульманин, этот, Взяли намерение, сделали здесь, да? Намерение сделали. Вот. Через неделю строить начали. Вот. И меня еще почти что не прошло, без где-то не за неделю, до три, где-то месяц, недели полторы до 3 месяцев не дошло. Без мәчетне, ну, ясап бетердек почти что. Коверны гына җәя башлаган идек, җәя башлаган идек. Сразу килә кеше килә башлады. Моментально сразу укый да башладылар. Я мин әйтә алмыйм бит. Ребята, извините, монда еще не готово, потом придите. Не могу. И, короче, укый башладылар, и ачтык, и бер-ике атна эшли, по-моему, инде, побольше булмаса инде, безнең мәчетебез. Бик кеше күп это самое килә, бик күп рәхмәтләр әйтеп, китә, бик довольны. Потому что безнең менә от Кирова до Малмыжа халяльный кафе ни одного нету. Безнең халяльный кафе давно инде эшли монда. Мин бит элек аракы да сата идем, сигарет да сата идем. Минем монда свинарник 15 ел эшләде. Мин аны намерение, когда ясаганда, әйткән идем, без Адис хәзрәт безне белә, Адис хәзрәт хәзер китте умрага. Вот я говорю, Адис хәзрәт, я говорю, вот такой вопрос можно задать? Минем бит свинарник бар монда, мин нишлим? Он говорит, я говорю, давай хай ябып бетерәм. Он говорит, нельзя это закрывать. Син бит кешене эштән калдырасың, эшсез калдырасың. Син ал намерение, намерение аласың и потихоньку, потихоньку намерение исполнять ит. Мин алдым да, намерение ясадым да, и потихоньку, потихоньку бетердем бу свинарникларны. Монда безнең ресторан эшли, монда, короче, свадьбалар проводили, монда сауна бар иде. Короче, ресторанны да потихоньку бетердек, саунаны да бетердек, короче. Намаз укучылар килсәләр, монда тавыш, һәм тут этот не неудобно просто было. Бөтенесен бетердек, комната ясап бетердек. Аннары кафеда бөтен аракыларны, сигаретларын, бөтен пиваларын бөтен алып аттык, короче. И просто чисто халяльный кафе хәзер. Бер нәрсә юк безнең, абсолютно. Алла бирсә, онытмаса, күп еллар, пускай безне язсын, күп еллар бу мәчеткә хезмәт итәргә, кешеләребезгә Аллаһтан рәхмәте өчен. Вот кешеләр килсеннәр, укысыннар, без любое время круглосуточно безнең мәчет ачык монда.